Сәлам, дуслар! Мин Низамиев Исмагил. Мин музыканы яратам. Бүген мин сезне скрипкачы һөнәре белән таныштырам. Керегез. Исәнмесез? О, Исмәгыйль Низамиев. Исәнмесез. Ә, нишләп сез ә, бөтен музыкаль музыкаль инструментлардан ә, скрипканы сайладыгыз? Ә, бу малай бик җитди сорау. Чөнки бөтен музыкаль инструментлар кулыбызда юк. Минем әти беренче профессионал виолончелист, татар виолончелисты. Һәм алты баласын да нишләптер барыбызны да музыкага өйрәтте. Дүрт кыз фортепианода, ә без ике Ренат энекәш белән скрипкачы булдык. Царица музыки, урыс әйтмешли, музыканың патшабикәсе. Һәм, ну, үзең уйлап кара. Бөек Яхин Рөстәм абый язган э, ничек сүзсез моң дигән, песня без слов дигән. Скрипка иң авыр һөнәрләрдән берсе, ләкин аны тәвәккәлләп уйныйсың икән, менә алдың икән, дөньяда бернинди авыр эш калмый. Иң авыры менә шул, ләкин иң кызыгы, иң да, шул, шул. Ә менә бу күптәнге скрипкамы? О, менә монда кәгазе язылган 1763 ел. Күпме була ул? 200 200 елдан артыграк инде. Чөнки скрипка, әйбәт скрипкалар озак яши. Чөнки аларны әйбәт итеп карыйлар. Аларны кыскасы, менә мин консерваториянең 5 курсында укыганда бу скрипка кулыма килеп эләккәч, белгечләр әйтте инде, Казанда Бауман урамында булмаса да, бер 39 кварталда квартира алып була бу акчага. Ә хәзер менә менә бу калындан уйнап кара әле. Менә бу калын, менә бу р. Ну-ка тартып кара әле. Это ля. Во. Менә бу тавыш. Менә бу тавыш әйбәт. Ул кыскасы, гомер буе бу син скрипканың кылы буласың. Дүрт кылда әллә нинди музыкалар чыгарып була. Мин мактанып әйтмим, бала чакта 2 сәгатьтән дә ким көненә уйнамыйдыр идек. Музыканы яраткан кеше, ә музыка яраткан кеше күңеле нечкәрә. Нечкә күңелле кеше ул беркайчан Әнисенә, абыйсына, әтисенә авыр сүз әйтә алмыйм. Чөнки ул аларны ярата, музыканы яраткан кебек. Син менә бүген академия театрында, менә бу дирижер бүлмәсе. Хәзер мин сине алып чыгам да, бөтен театрны әйләнеп чыгабыз синең белән, ярыймы? Фойеда скрипкада уйнап карарсың, һәм һәм башкалар, башкалар. Чыккач күрерсең, ярыймы? Әйдә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Салих абый Сайдашев. Безнең минем Аллам, Аллам дип әйтер идем. Әтинең иң яраткан дусты иде. Салих абый безнең музыканың Алласы дип әйтергә була. Нәрсә дип әйтергә? Менә бу татар музыкасының Алласы дип әйтикме? Бабасы дип әйтикме? Чөнки Салих Сайдашевтан музыка театры башланды, музыкаль драма театры башланды. Хәзер аның куелмаган әсәрләре калмады, анда ул наемщик булсынмы, зәңгәр шәлләр, ниләр, бездә барысы да куелды дигән. Һәм мин бик горурланам. Сәйдәшевның янында басып торабыз. Ул Сәйдәш, Сәйдәш инде ул, безнең Аллабыз. Менә бу Кәрим Тинчуринның киштәсе. Кәрим Тинчурин ул бик күп драмалар, комедияләр язган кеше. Сәйдәшнең дусты иде. Менә монда. Менә ул. Менә бу Ильясов, Кудашев, Асказарскийның скрипкасы менә монда. Аны. Без саклап тотабыз. Аны безнең театрның 100 еллыгына алып килеп бүләк иттеләр. Менә ул. Нәрсә ул талант? О, малай, син әллә нинди сораулар бирә башладың. Талант ул менә Аллаһы Тәгалә биргән бер илаһи моң дип әйтергә кирәк. Менә күп кеше сорый, без барыбыз да талантлымы, талантсызмы? Аллаһ Тәгалә һәрберебезне булган таланты белән тудыра бу дөньяга. Ләкин ул талантны үстерергә кирәк. Аны үстерер өчен шул хәтле зур хезмәт куярга кирәк. Скрипкачы һөнәре бик кызык, әмма бик авыр. Әйдәгез, дуслар, башка һөнәрләр белән танышабыз.